Исәнмесез, бүгенге чыгарылышта сезгә атна дәвамында татар дөньясында булган кайбер вакыйгаларны кабатлап күрсәтербез. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова эшлим. Ягымлы көр тавышлы, ачык күңелле һәм һичшиксез зур талант иясе. Татарстан Республикасының халык, Россиянең ат казанган артисты Нуриәхмәт Сафин турында шулай дип әйтергә мөмкин булыр иде. 20 ел күчмә театрында, аннан Кариф исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында хезмәт куя. Тулаем алганда 55 ел сәхнәдә. Бу көннәрдә яраткан артистыбыз 75 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Нуриәхмәт Сафин. Мин поэзияда укырга яратам шигырьләр. Менә шушында кайбер юллар, әйбер җөмләләр минем күңелемә якын була. Нуриәхмәт Сафинның театр бүлмәсендәге дивары аерым игътибарга лаек. Биредә аның төрле еллардагы юбилей афишалары, шулай кызыклы сүзләр күрергә мөмкин. Кайсы шигъри юллар сайлавына карап, Нуриәхмәт Сафинның нинди әхлаклы, эчкерсез кеше булуын аңларга була. Аның кебек артистлар турында ул рольләрендә яши диләр. Образны һәр күзәнәге белән туеп җанландыра ул. Намус хөкемендә Арсланов, Башмагымда Кәримбай, Супер кияүдә Рәхмәтулла, Король Лирда төп роль. 100дән артык спектакльдә, кинофильмнарда катнашкан. Образны тамашачыга тәкъдим иткәнче, ул аның турында тәүлегенә 24 сәгать уйлый. Аның фикеренчә, хәзер формага игътибар итәләр, элек эчтәлек мөһим иде ди. Актерның эчке ягын дөньясын ачып, кешегә менә шулай итеп бирү. Менә ул вакытта инде синең бөтен күзәнәкләрең уянып, күзеңә яшьләр дә килә, нишләргә дә белмисең. Корделия! Төзәтегез бераз гына сүзегезне. Нуриәхмәт Сафинны театрның намусы дип атыйлар. Дөреслекне өздереп әйтә, күңелдәгесен белдерә. Рольләр буенча да үз фикере, сүзе бар. Хәтта драматург яки режиссер белән дә образ хакында бәхәскә керә ала. Тик моңа әле ул укуларын төгәлләп артист булгач кына өйрәнә. Элек барысында эшенә юта торган булган. Мин һәр вакытта бригаданың җитәкчесе дип җибәрәләр иде. 15-16 кешегә җитәкче, 2 машина минем җилкәдә артистларны гостиницага урнаштыру. Эшемне намус белән эшлим. Кайбәттә менә шундый сүзләр ишетелә, йомылып кала идем мин. Каршы әйтмидем. Үземнең хаклы икәнемне әйтеп, сүз кузгатмыйдым. Менә ул вакыт 50дән соң ничектер уяндым ахырысы мин. Тынаклыгы, кыюсызлыгы тормышында гел авырлык тудырган. Булар барысы да бала чактан килгәндер мөгаен. Алексеевский районы Кыр-Шунталасы авылында туа. Әнисенең ире сугышта үлеп калган. Әтисе авыл советы рәисе, тик ул аның белән бер кәлимә сүз алышмаган. Ул ничектер менә шушы сугыш вакытындагы ирләрнең авылда калып, үзләренең көчләрен күрсәтеп, шушы ялгыз калган солдаткаларны ничектер үзләренә мәҗбүр итеп, көчләп дип әйтерлек, беләсезме? Мин инде шул җиллән туган булып, әтисез булып үстем, 50 яшемә кадәр минем отчысымда юк иде әтиемнең исеме. Басылып, кимсетелеп әзрәк, балашкаларга караганда сүз әйтергә куркып, читтән генә күзәтеп яшәгәнмендер дип уйлыйм. Нуриәхмәт Сафин 7нче сыйныфлардан төрле түгәрәкләргә йөри башлый. Җыр, бию, спектакльләр кую, шигырьләр сөйләү, сценарийлар язу барысында катнаша. Авылга килгән театрларны карарга ярата. Сәнгатькә мәхәббәт чаткысы шул вакытта туганда. Безнең мәктәптә Казаннан килгән яшь укытучы практикантка, математика Гөлара Пайда Әхмәдҗанова. Менә аңа ачылдым мин нишләптер, үзе безнең укытучыларга да түгел. Ул Казанга кайткач белеп килде, шушы елны училищега кабул ителү була. Мин 62нче елны 8-не бетердем дә, һәм шушы укытучының киңәше белән шунда киттем. 3 турны узып авылга шатланып кайта. Курста ул иң яше була. Мин мишәр малае буларак минем телем начар иде. Кадакны кадакка барасың, куя барасың, кабарасың дип Асия Хайруллина безнең сәхнә теле укытучысы булды. Менә аннан да гүзәл, аннан да акыллы, аннан да талантлы сәхнә теле укытучысы белмим мин. Миңа гел бишле куйды. Мине ышандырды, үсендерде, үз көчемә ышандыру өчен менә шул бишлене мин нитеп дәлилләргә тиеш идем. Үзе дә бик тырышып укый. Шул вакытта авылдагы эшләрне дә карарга кирәк. Җитмәсә, әнисе авыру. Еш кайтып йөрүен училищеда яратып та бетермиләр. Ә укуын төгәлләгәч, гомумән авылга кайтып китә. 1 ел узгач, гастрольгә килгән күчмә театр аны үзе белән дәшә. Соңрак Нуриәхмәт Сафин Казанга әнисен дә китерә. Ул заманда барбер нәрсәдер шәһәрчә, ашыйсың кисә җимеш, апельсин, мандарин тегесе, монысы тәмләй бирләр бар бит инде.
алган сайын әйтә минем әйтәм моны бит әнием охшый алмый бит инде. Әнием охшый алмый бит инде әйтәм бу авылда. Шуннан соң алып килдем. Җибеше нинди генә кирәк, нинди төрлесе бар җирешнең алып кайтып, дитеп янына куяйдым мин аны. Кариев театрына нигез салучыларның берсе дә әле ул. Биреге аны беренче директор Фәрит Хәбибуллин чакырып ала. Театр студия ачканда ярдәм сорый. Шул вакыттан бирле Нуриәхмәт Сафин Кариев театрында хезмәт куя. Һәр роли турында яратып сөйли. Кариев театрында бу көннәрдә Нуриәхмәт Сафинның юбилеена багышлап өр-яңа арыну спектакле чыкты. Пьесаның авторы Айдар Әхмәдиев, режиссеры Тимур Кулов. Әлеге спектакльдә Нуриәхмәт Сафин төрле образларга керә. Тормышта да шулай ул. Яхшылыкка балаларча шатлана, яшьләрнең сәләтен, булдыруын күреп, әтиләрчә сөенә. Әлбәттә инде ул безнең остазыбыз. Аның уйнавы менә безгә дәрес. Табак. Мастер-класс ветрәгә ала бит хәзерге заманда сүзләр шулай бит. Ул иртә килә, ул безне дә шулай өйрәтте. Иртә килеп, сәхнәдә уже мин Нури абый сәхнәдә икән, уже мин соңга калган булып чыгам бит инде. Әллә ничек уңайсыз буладыр я. Менә шундый ул безне ничектер төгәллеккә өйрәтте. Ул хәзерләнгән вакытта мин борчымаска тырышам аны, дәшмәскә тырышам, чөнки ул может кычкырып та куярга мин гомачалгасам. Идея чагында ул миңа тырыша булышырга. Иртә белән менә мин әле юклыйм, утырып уже чәен куйган, заварить иткән, ботканы пешереп куйган. Без иртә белән ботка ашыйбыз. Ботканы пешереп куя, аннан соң мин торып чыгам. Рәмзия ханым гомере буе фармацевт булып эшләгән. Нуриәхмәт Сафин белән алар Опаста гастрольдә булганда даруханәдә танышалар. Аннан кабат вакыт үткәч кенә Казанда театрда очрашканнар. Тиздән өйләнүчләренә 50 ел була. Бер ул, бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Каягына барса да балаларыма тәмле ризыклар, киемнәр ташый идем ди Нуриәхмәт абый. Тик бер үкенече бар. 25 шәһәр җәйкеннән 2 шәһәр гастрольдә булып, әгәр син гаилә коргансың икән, балалар үстерәсең икән, менә син алар минем күз алдымда булырга тиешле бит. Алар ничек кимсенгәндер дип уйлыйм мин хәзерге сөкендә. Мәйтәм ниләр кичерде икән, бөтенсенең әтисе килә, юк, буларның әтиләре юк. Шуңа күрә мин бер интервьюда да әйттем, әйтәм, әгәр дә нитсәләр, теге гомереңне кире кайтарып, шулай икенче төрле яшәргә дисәләр, мин барыбер икенче төрле менә шушы балалар өчен яшәр идем дип уйлыйм. Йомшак күңелле ул заманында эте дә булган. Ул үлгәч нык борчылып, башка бер хайван да алмыйм дип сүз бирә. Тик бакчаларында бер песи ияләшә. Иртә белән уятта, керә, өстемә менә, тәпеләре белән яңагыма булай иттерә, суга әйеп инде, тормагачан рәкетеңне тешләп алган була, авырттырмыйча гына. Аннары торгым инде. Чын-чынлап бөек шәхесләр гади була диләр. Нуриәхмәт Сафин турында да шулай дисәк ялгыш булмас. Кешеләргә матур сүзен, ачык елмаюлы карашын кызганмый ул. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Мурманский шәһәрендә булды. Төньяк Көнбатыш федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары белән булган очрашуда Бөтендөнья татар конгрессының эшенә йомгак ясалды. 2022 елга эш планы да каралды. Тагын нинди кызыклы очрашулар булганын Ләйсәнә Садретдинова сөйләр. Герой кала Мурманский шәһәрендә узган сәяхәтебез данлыклы урыннар, шәхесләр белән танышудан башланды. Ленин атом бозваткычы. Ул үзендә бик күп серләр саклый билгеле. 11 атомных ледоколов было построено, все принадлежат России. База одна единственная здесь, на весь мир, в Мурманске. Инде юлыбыз Аврора туристлар үзәгенә. Монда халык төньяк балкышны карарга дип агыла. Мөгъҗиза. Но арктический регион не только северным сиянием, а Мурманск — это столица северного сияния, столица Арктики, ворота в Арктику. Все хотят коснуться
Баренцева моря. Инде Мурманск шәһәренең Дуслык йортында узган мөһим вакыйга Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиевның Төньяк Көнбатыш федераль округының татар оешмалары җитәкчеләре һәм активы белән очрашуы. Чарада шулай ук Татарстан Республикасының Санкт-Петербург шәһәрендәге һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиле Ринат Валиуллин, Мурманск өлкәсе эчке сәясәт министрының беренче орынбасары Андрей Сахаров та катнашты. Очрашуның модераторы Мурманск өлкәсенең якташ татар мәдәни җәмгыяте җитәкчесе Раил Биккиняев булды. Мурманск өлкәсендә татар халык бар, 5000-нән артык татар халыкы. Тырышабыз җыелырга, тырышабыз бергә торырга, тырышабыз шулай җыелып татар телендә сөйләшергә. Татарстан турында сөйләсәбез, бик Казанны бик часто искә алабыз. Мин үзем авыл малае, беләм ул бергәләшеп яшәгәнне. Үзебезнең культура битендә татар теле мына нитәбез инде сөйләшәбез, хоть онытылмый. Шуны сәйбәт. Очрашуда зам конференция режимында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров, җитәкче орынбасары Илгиз Халиков, Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова, массакүләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлнә Шәйхиева, Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Мөслимова да чыгыш ясады. Васил Шайхразиев әлеге форматтагы җыелышларны уздыру матур бер традициягә әйләнүен ассызыклады. 15 февральдә әлеге җыеннардан соң Татар конгрессы тарафыннан оештырылучы зур чара Җәлил укулары. Мы его проводим, из года в год все больше и больше становится. И в этом конкурсе все 56 языков мы хотим, чтобы участвовали. Так татар шагнатур не обязательно на татарском. Значит, на русском, на китайском, на английском, на немецком, на финском, на какие языки переведены. Но вот те мероприятия, которые у нас регистрируются, мы их видим по количеству людей. Вот. Шулай ук татарча диктант. Татар кызы конкурсларында актив катнашырга чакырды. Тырышабыз татар телене онытмаска, татар теленә сөйләшергә, татар телен бик яратабыз. Мурманск өлкәсендә Татарстанның делегация беренче тапкыр. Шуның өчен бик шат үзләрен каршыларга. Билгеле төп тема ул Болгарда ислам кабул ителүенең 1100 еллыгы уңаеннан уздырылачак чаралар. Важным является, что вот каждый субъект федерации к этому очень активно подключился. Зом режимында киңәшмәдә Коми, Карелия республикалары, Калининград өлкәсе һәм башка өлкә татар оешма җитәкчеләре үз фикерләрен җиткерде. Утырыш барышында актив 2023 елда Төньяк Көнбатыш федераль округының татар оешмалары җитәкчеләре белән җыенын Нарьян Мар шәһәрендә оештырырга планлаштырдылар. Чара актив милләттәшләребезне бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Мурманск өлкәсендә эшлекле сәфәр вакытында Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев Мурманск өлкәсе губернаторы Андрей Чибис белән очрашты. Привет такому нашему старшему товарищу, с которым также нас связывают эти хорошие отношения. Ну и надеюсь, что в области вам понравилось. Поэтому еще раз огромное спасибо за визит. Васил Шайхразиев Татарстан делегациясын җылы кабул итү өчен рәхмәт белдерде һәм Төньяк Көнбатыш федераль округының татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм активы белән очрашу турында сөйләде. Моннан тыш 2022 елда Мурманск өлкәсендә татар халкының милли бәйрәме Сабан туен уздыру планлаштырыла. Без Сабан туеның өлкә күләм чаралар исемлегенә кертелүен телибез. Үз чиратыбызда кирәкле ярдәмне күрсәтергә әзер, диде Васил Шайхразиев. Очрашуда шулай ук диңгез флотының мактаулы хезмәткәре, Россия Федерациясының атказанган транспорт хезмәткәре, Мурманск шәһәренең мактаулы гражданины Әнвәр Ибрахим улы Тумпаровка мемориаль такта урнаштыру мәсьәләсе буенча фикер алыштылар. Мурманск өлкәсе губернаторы Андрей Чибис билгеләп үткәнчә, әлеге мәсьәләләр буенча эш алып барылачак. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Мурманск өлкәсе.
Төмән һәм Тубылдагы татар мәдәни үзәкләре бүген дә төбәкнең милли мәдәни тормышында мөһим урын тотамы? Төмән сәүдә үзәкләрендә намаз бүлмәләре кайчан ачылыр? Төбәк татар хатын-кызларын нинди мәсьәләләр борчый? Сораулар шактый. Бу хакта төбәкнең татар иҗтимагый оешмалары лидерлары һәм активистлары фикер алышты. Төмән өлкәсе татар иҗтимагый оешмалары координацион шурасы түгәрәк өстәл янында беренче мәртәбә 2021 елда очрашкан иде. Әлеге традиция быел да дәвам итте. Җәмәгать эшлеклеләре, галимнәр, эшмәкәрләр һәм дини оешмалар вәкилләре бу елга уртак планнар төзергә дип җыелышты. Көн кадагында актуаль мәсьәләләр. Урлап түгел, тик кенә мактап түгел, ә именно эш белән. Үзебезнең татарларның реперный точкаларын без әйтеп киттек. Менә бүгенге тарих булсын, тел булсын, гуру-гадәт булсын, китап чыгару булсын, мәчетләр булсын, ислам дине булсын, без бөтен җирдә әкреттән генә, тыныч кына, матур гына үзгәрешләр күренә башлады. Төмән өлкәсе татар эшмәкәрләренә хезмәттәшлек берләшмәсе җитәкчесе Рият Файзуллин Казан тәҗрибәсен кулланып, Төмән һәм Тубыл сәүдә үзәкләрендә намаз бүлмәләре ачу турында сүз кузгатты. Әлеге оешманың алдагы планнары яңа башланган бизнесменнарга ярдәм кулы сузу һәм авыл хуҗалыгы үсеше. Большинство наших братьев и татар проживают в сельской местности. В этом году мы хотим из сел вывести сырье. Это, допустим, один из видов лесные травы, из которых мы можем делать чаи. То есть практика прошлых лет показала, что мы это можем собирать, делать. И в этом году нам нужно собрать тонну сухой травы. Это матушка, чебрец, иван-чай, ромашки. Татар авылларында кыргый үләннәрне җыю һәм эшкәртү белән төмәннең 2 компаниясе инде берничә ел уңышлы шөгыльләнә. Планда продукция санын арттыру. Үләннәр, җиләкләр, гөмәләрдән башлап балык һәм балга кадәр. Шундый башлангычлар өчен махсус эшмәкәрләр мәктәбе оештырыла. Нык саналган бизнес-проектлар ассоциация фондыннан ярдәм алачак. Ә менә мәдәният һәм фән өлкәсендәге проектларга Төмән өлкәсе татар иҗтимагый оешмалары координацион шурасы һәм Бәрәкәт благо хәйрия фонды 2 миллион сум акча бүлеп бирде. 2 миллион сум быел координационный совет аркылы таратыла үзебезнең менә бу оешмаларның грантовый поддержка итеп проектларына. Кемдер килергә мөмкин, менә шу проектны узрасын килә, ул безнең планга кергән, без шуның өчен ярдәм итәбез. Бөтенебез бергә җыелып, кирәклеген аңлавын Ярдәмгә дәгъва кылучы беренче проектлар арасында Занкиев укулары фәнни-гамәли конференциясе. Ул Себер язучысы Якуб Җамали улына багышланган. Әсәрләрендә ул Иртыш елгасы, Себер татарлары, туган телгә дан җырлый. 2022 елда Төмән һәм Тубылда Себер татарлары тарихы музеен оештыру эшләре дә дәвам итәчәк. Со стороны рабочей группы подготовлен краткий такой тематический экспозиционный план, где будут предполагаться уже конкретные залы с конкретными предметами. Я сейчас работаю как раз уже над подробным тематико-экспозиционным планом. Туристик проектлар үсешенә бизнеста кушыла. Төмән, Тубыл, Ялутар, Ярковский районнары территориясендә ханнар урыны булдырылачак. Трассаларда урнашкан әлеге туристик комплекслар музей, кунакханә, ресторан, намаз бүлмәләрен күздә тота. Алар хәләл концепциясе буенча эшләячәк. Беренче объектны Тубыл районында яз көне үк төзи башларга уйлыйлар. Менә безнең бүгенге көнгә 22-23 диергә кирәк оешма. Алар әкреттән генә координацион советка керделәр. Алар үзләренең планнарын бөтен татар конгрессның планнарына керделәр. Анда безнең татар бик киң халык. Аның бүгенге гуру-гадәте булсынмы, мәдәни эшләре, мәгариф эшләре булсынмы, бер генә организацияны эшләтә алмый. Шуңа күрә без бер-беребезгә таянып ул эшләргә. Бәрәкәт благо хәйрия фонды попечительләр шурасы рәисе Мөнира Хөснетдинова катнашучыларны зур планнардан бүгенге мәсьәләләргә күчерде. Ул бездә ятим балалар юк дигән проектны куәтләргә чакырып мөрәҗәгать итте. 15 ел эчендә проект дистәләгән гаиләгә һәм йөзләгән балага булышкан. Тик ярдәм итәргә теләүчеләр саны кимеп бара. Төрле хәлгә алып куйган вакытлар була кешенеке, бала чагаларыбызныкы, төрле начар авырулар да була. Төрле хәлләр булып куяды. Әнә аларга ярдәм итер өчен бер генә кешенең эше түгел ул. Бер-ике кешенең эше түгел, бизнесменның эше генә түгел ул. Без бергә янаулашып бергә садакабызны хоть кән булмасын, аз булсын, но бергә туплашып булышкалы тырышкалы тиешбез. Очрашуда татар теле, хәрби тәрбия һәм Себернең бөек татар эшлеклеләрен искә алу турында сөйләштеләр. Ак калфак оешмасы вәкилләре социаль темаларны күтәреп чыкты. Нәтиҗәдә чаралар һәм бурычлар графигы төзелде.
Иң мөһиме, 23 татар оешмасы беренче тапкыр гомум мәсьәләләрне уртак юллар белән чишү турында килеште. Айза Шаймарданов, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән. Нәкъ 90 ел элек, 1932 елның 1 февралендә Магнитканың беренче домна мишендә беренче шуен алына. Һәм бу дата Магнитогорский металлургия комбинатының туган көне буларак та билгеләп үтелә. Гәрчә аның нигезе 3 ел элек салынган булса да. Әлеге төзелешкә илнең төрле почмакларыннан төрле милләт вәкилләре килгән. Татарлардан гына торган бетончылар бригадасы да эшләве мәгълүм. Әлеге традиция бүген дә дәвам итә икән. Мин шәһәрнең уң ягында басып торам. Ура елгасының сул як ярын тулысынча диярлек металлургия комбинаты билей. Гомуми майданы 12 меңгә якын гектар тәшкил итә. Бу чын гигант. Барлыгы 9 производствоны үз эченә алган. Аларның һәр кайсының составында 5тән 10га кадәр цехлары бар. Металлургия комбинатының иң эре һәм мөһим бүлеге тау баяту җитештерүе. Аның аглашыхта әзерләү цехының 2нче бригадасын нигездә татарлар тәшкил итә. Алар белән без Магнитогорск җирле татарлар автономиясе үзәгендә очрашабыз, чөнки аларның безнең белән эш урынында әңгәмәләшергә вакытлары юк. Бу беренчедән, икенчедән анда травма куркынычы бик көчле, өченчедән комбинат территориясендә чит кешеләргә керү тыела. Алай гына түгел, телекамера белән аның территориясына якын бару да катгый тыела. С нашего цеха бездә начинается, будем так говорить, комбинат, потому что безгә приходит руда. Аларның төп бурычы тимер чималны бушату, катнаштыру юлы белән сыйфатлы состав әзерләү һәм туплау, аннары тузанлы руданы агломерацион цехка җибәрү. Нас считается как ворота. Ну и мы как черновые работники. 90-нчы еллар ахырында һөнәри техник училищене тәмамлаган Рәфкать Гәрәевны биредә түриләр дә эшләргә дә өйрәтәләр дип бу цехка абые чакыра. Я начало в 5-й бригаде работал сварщиком. И вот потом перешел на прокид именно во 2-ю бригаду. Мне он больше нравился именно со 2-й бригадой работать. Бу цехта Рөстәм Асуровның әтисе дә эшләгән. После школы закончил Магнитогорский технический университет, горный факультет. Ну и после окончания у меня, так как отец работал также на цеплаже, слесарем, и пошел, можно сказать, не по его стопам, но туда. Работаю уже вот полных 10 лет. Бригадада иң яшь Рашид Шапигуллинның да биредә инде 7 ел стажы бар. Первый мой день, когда я приехал, привозил документы в Батист, я заехал в этот цех, я увидел горы руды, экскаваторы черные, там людей черных. И я так посмотрел, и у меня было такое желание просто развернуться и уехать. Вообще страшно, можно сказать. Но думаю, ладно, что там. Залезу туда, попробую. Залез. В 2015 феврале я устроился. И вот до сих пор 7 лет. Магнитогорск тау металлургия институтын тамамлап, Уралхиммашта 5 ел эшләп, Җәүдәт Әхмәдиев туган шәһәренә әйләнеп кайта. Бу цехка хезмәт стажын үзмәс өчен генә дип урнашкан ул. 30 ел узды. Хәзерге вакытта смена мастеры буларак 17 кешедән торган коллектив белән җитәкчелек итә. Бу вазифаны башкарганына 2 ел. У нас, получается, самая бригада, и имеется в виду, что многочисленная, то есть вот почему и татарская говорят, потому что говорят, руководитель татарин и основа, костяк бригады тоже все татары, получается, у нас. Ие, алар бер-берсен шаяртып көләләр. Бу бары тик эштән читтә генә мөмкин. Производствода мәзәкләр юк. А надо видеть их, когда они на работе. Это просто черный какой-то идет, одни зубы свистят, блестят у него, этот черный какой-то мужичок идет, тень какая-то засыпанная рудой. Монда куәтле вагон әйләндергечләр, төяү техникасы эшли. Алар белән Рөстәм һәм Рәшид идара итә. Шимал тулы вагоннарны 180 градуска әйләндереп бушаталар. Работа, конечно, очень ответственная тут. Комбинат ошибок не прощает здесь. Руданы бушатканда калккан тузан калындыгында составның азагы да күренми. Эшчеләргә приборлар буенча гына эшләргә туры килә. 200 тонна егәрлекле экскаваторлар бер үк вакытта 10 тонна руда йөклей.
шимал белән тулган конвейерларның өзлексез эшләве, бер дөрес булмаган хәрәкәт фаҗигага китерергә мөмкин. Ә кышкы вакытта аларга еш кына вагоннарда туңган шималны кулдан бушатырга туры килә. Смена мастерына психологик яктан да авыр, чөнки ул һәр хезмәткәрнең иминлеге өчен дә җаваплы. Зарарлы стаж буенча Җәүдәт Тимуршаулы күптән пенсияда санала, әмма эшләвен дәвам итә. 20 ел элек үзе төзегән бригада кем кулында булыр дип борчыла җитәкче. У всех есть вторые профессии, по несколько их даже. И поэтому я ими вот так могу того туда поставить, сюда, и знаю, что все. Я поставил, отвернулся и пошел. Задание дал, развернулся, ушел. Здесь как один за всех и все за одного. Авыр, катлаулы шартларда киренке бурычларны үтәүне талап иткән цехта нәрсә тота дигән сорауга егетләрнең җавабы коллектив булды. Предприятиянең юбилее көнендә җитди эштә эшләүче милләттәшләребезгә сәламәтлек телибез. Магнитогорстан Гөлдәр Хафизова, Татарлар. Бу атнага сезгә тәкъдим итәсе сюжетларыбыз шулар иде. Бер-берегезне саклагыз, исән сау булыгыз.